Шуннан да соңгы елларда татар мәдәният үзәге пенсиягә чыгып, идә утыручы әби-бабайларны иҗтимагый хәрәкәткә тарту, аларны актив тормышта катнаштыру максатыннан шактый гына мавыктыргыч чаралар уздыра башлады. Бүгенге чарада шуларның берсе. Беренче алынганда да ук без аны җиңел алындык. Безнең концепция буенча бабайлар 65 яшькә чаклы бабайларны гына алдык без конкурсантлар итеп. Ник дисәгез, алар эшче дә әле, эшчеләр дә, икенче яктан бабайлар да. Әле бәйге башланырга шактый вакыт булса да, катнашучылар инде күптән килгән. Кемдер күлмәк чалбарын үтүкли, икенчеләре тавышларын ачып маташа, йөзләрендә дулкынланду да юк түгел. Дулкынланмыйча булмый инде, кемдер әйтмәс иттерик, кеше бит мин дә ничектер бөтенләй сыйныга чыкмаган кеше түгел инде, бары дулкынландыра. Дулкынландыра. Монда халык та күп бит инде дә әйтмешектер. Иләшә кеше иләшә. Үзе йомыркадан чыкса да, нинди кош йомыркасы алмый. Әтәш дуслар, әтәш үзе йомыркадан чыкса да. Татарстанның Чүпрәле районы Түбән Караките авылында туган, хәзер Ульяновскида яшәүче Рафаэль Салиховка сәхнә ят нәрсә түгел. Ул үзешчән сәнгатьтә мәктәп елларынан бирле. Асинди фаннарда инде шушындай яңа елларда шундай җыр белән, шигырьләр белән, биюләр белән катнашкан бар бер тапкыр гына түгел. Иске кулаткадан килгән 63 яшьлек Рушан Мөлеков бу бәйгегә дип махсус җырда язып килгән. 2 ел элек баянның бер темасына басып бер көйдә чыгара алмыйдым. Мин үз-үземә дә ышанамыйм. Ничек мин баянны уйнап киткәнмендер. Менә шул 2 ел эчендә Чишмә группасына алынгач, утырайдым 4-5 сәгать эштән соң барып утырайдым. Рәхәтләнеп үз-үземә әле менә ничә 100 көйләр уйнап булам. Бер булганнан бар да була дигәндә, Яңамалык районыннан килгән Гакил Шакуров, үзе җырчы, үзе композитор, бүгенге конкурсның уңган бай-бай бәйгесенә ат итеннән калҗа да әзерләп килгән. Калҗаны инде күптән пешерәм мин, дусларыма, туганнарыма, таратам инде пешергә. Бу инде күпчелек калҗаны алып каласың бит инде тирекне суйдырсаңсың. Кайсы җир кирәк? Түш һәм кабырга итеннән аласың да, аннан соң майдан аралыйсың. Аннан соң бит инде tuzlab, bırışlab, tənlikçilər qoşub, pripravlar bilən deyil. Niyə bir 3 saatga qoyub durasın. 2 сәгать дәвамында бабайларның уңганлыгына, зирәклегенә бар тик хатын-кызларда аңлатырган жюри бәя бирде. Аның составында Казан кунаклары да бар. Вот с Татьяной Викторовной смеялись, сидели, что а где дедушки-то? Дедушков там и не было. Это практически, в общем-то, вполне себе крепкие, сильные, молодые мужчины. Бүгенге бәйгене оештыручы һәм сәхнәгә куючы Регина Хабибуллина сабый чактан ук үзешчән сәнгатьтә катнашып йөргән кызларның берсе. Ул мәктәп елларында бу сәхнәдә еш чыгыш ясый иде. Ә бүген инде ул Казан дәүләт сәнгать университетының соңгы курс студенты буларак якташларына үзенең дипломын тәкъдим итә. Бик каты кайгырдым, чара ничегрәк үтәр дип кайгырып килгән репетициягә. Бабайлар шәп, бабайлар молодцы. 2 репетиция җитте бабайларга. Бабайлар открылись. Бөтен күңелләре белән, йөзләре белән, бик ошады. Ковидтан соң, ковид барган карамастан оештырган өчен үзегезгә бик зур рәхмәт. Без үзебезнең тәтешләрдә шундый конкурслар ясарга дип, оештырырга дип уйлап китәм әле. Сездән күп нәтиҗәләр алып киттем, карарга үзебездә дә оештырырга дип уйлыйм. Шундый матурлар бабайларда күз үзләренә бабайлар. Шундый ничек урысча әйтәм инде. Раскрылись бабайлар. Үдә оталарны үдәшләй тормыйлар, ясай, аманда инде рәхәтләнеп карады күзләрен, молодцылар. Бу бәйгенең тагын бер үзенчәлеге шунда, монда беренче, икенче урын алучы юк. Һәр катнашучы үз номинациясендә җиңүче дип игълан ителде. Аларга оештыручыларның дипломнары белән Сембер эшмәкәрләр клубыннан бүләкләр дә тапшырылды. Ульяновскидан Рамис Сафин, Татарлар.